Планетаның иң дымлы континенты Евразия. Ярар, Евразия дип җавап бирде Булат. Динә, син ничек уйлыйсың? Мин Африка дип уйлыйм. Икегезнең дә җавабы дөрес түгел. Чөнки дөрес җавап планетабызның иң дымлы континенты ул Көньяк Америка. Нәкъ менә шушы континентта яңгырлар да еш ява, дымлылык та башка материклар, башка континентлар белән чагыштырганда күбрәк. Кызганыч, бу сорауга дөрес җавап бирмәдегез, ләкин кәефне төшермибез. Икенче сорауга күчәбез. Ак аюлар кайда яши? Икенче соравыбыз шулай яңгырый. Бу сорауга беренче булып Ясмина җавап бирә. Ничә балл белән бәялисең? Мин үземнең җавабымны 9 балл белән бәялим. Ярый. Ә, Гүзәл? Мин үземнең җавабымны 10 балл белән бәялим. Сез бик югары баллар куясыз, кызлар. Уңышлар телим. Димәк, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Антарктида, Арктика, Австралия, Көньяк Америка һәм Африка. Җавап вариантлары тәкъдим ителде. Ясминә, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Әйе, тыңлыйбыз сине. Монда бер генә тотты. Әйе. Ә, минемчә, ак аюлар Антарктидада яши. Ә синеңчә? Мин Ясминәнең җавабы белән килешәм. Минемчә, ак аюлар Антарктидада яши. Ә хәзер, кызлар, Википедияне ачабыз һәм анда язылган ак аюлар Арктикада яши. Габдулла Тукайның Ике кояш шигырендәге бу сүзләр нинди шәхес турында? Тыңлыйбыз икеюллыкны. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә, берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Бу юллар кемгә багышланганын белергә кирәк, димәк сезгә. Миңа җавап вариантлары. Гөлсем Болгарская, Нәфига Арапова, Заһидә Тинчурина, Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская, Фатыйма Ильская, Нәгыймә Таҗдарова. Җавап вариантларын сезгә тәкъдим иттем, кызлар. Ике еллыкны искәртеп узам. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә. Берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Бу сүзләр кем турында икән, Дилә? Минемчә, Габдулла Тукай бу шигырьне Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская турында язган. Ярар, җавабыңны кабул иттем. Ә, Гүзәл ничек уйлый икән? Минем уйлавымча, Габдулла Тукай бу шигырен Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжскаяга багышлаган. Күр, ничек иртә кояш чыкса җиһанга нур тула, һәр күңелләр нурланадыр чыкса Гыйззәтуллина. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә, берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Габдулла Тукай Ике кояш шигырендә Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская турында язган. Ә ул безнең кем? Әйтеп бирә аласызмы? Актриса. Әйе, беренче татар актрисасы. Бик дөрес, кызлар. Әдәбият өлкәсеннән була чираттагы соравыбыз. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Әлеге юллар Муса Җәлилнең кайсы шигыреннән? Кичер илем, вәхшәт, җырларым, кошчык, Соңгы җыр, бала йокысы. Димәк, бу юллар Муса Җәлилнең кайсы шигыреннән? Мин җырларым шигыреннән дип уйлыйм. Ярый, без синең җавабыңны кабул иттек. Ә Алмаз ничек уйлый икән? Мин Альмира белән килешәм, җырларым шигыре. Афәрин, чынлап та җавабыгыз дөрес. Бу юллар чыннан да Муса Җәлилнең Җырларым шигыреннән иде. Дәвам итәбез. Шулай итеп, икенче сорауга күчәбез. Кайсы сүз гарәп теленнән кергән? Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, бу сүзләрнең кайсысы гарәп теленнән? Баһадир, амбар, пилмән, сәлам, җир, бүре. Камилә, син җавап бирергә әзерме? Гарәп теленнән кергән сүз. Мин Баһадир дип уйлыйм. Баһадир дип уйлыйсың син? Ярар, кабул иттем җавабыңны. Ә Ләйсәнә син? Мин пилмән дип уйлыйм. Син пилмән дип уйлыйсың. Угу. Кызганыч, кызлар, икегез дә ялгыштыгыз. Сәлам дигән сүз гарәп теленнән кергән иде. Биология дәресе керә башлагач, миңа күбрәк э, табигать ошый башлады һәм мин кеше анатомиясен өйрәнә башладым. Табиб буласың килә башлады инде. Әйе. Борынгы грек аллаларын аларның э, нәрсә алласы булуы белән туры китерергә тиеш булабыз. Ике багында сезгә сүзләр язылган булачак, шуларны үзара тәңгәл китерергә кирәк. Зевс, Аид, Афродита, Посейдон, Гера, Арес. Аллалар исемен әйттем, ә хәзер аларның нәрсә алласы икәнен укып чыгабыз. Сугыш алласы, диңгезләр алласы, никахлашу алиһәсе, җир асты алласы, матурлык алиһәсе, күк алласы. Җавап вариантлары тәкъдим ителде. Алия, синнән башлыйбыз. Беренче туры китерү. Зевс, күк алласы. Илдара, син килешәсеңме? Әйе, килешәм. Һәм дәвам итәбез. Аид э, җир асты алласы. Алия, син килешәме? Илдар белән килешәм. Афродита матурлык алиһәсе. Мгм. Э, Илдар, килешәсеңме? Килешәм. Посейдон диңгезләр алласы. Гера никахлашу э, алиһәсе. Әйе, һәм Арес безнең. Арес сугыш алласы. Сезнең җавапларыгыз тәңгәл килә, без моны тикшереп чыктык һәм әйдәгез чынлап та Зевс безнең күк алласы, Аид җир асты алласы, Афродита инде матурлык алиһәсе, диңгезләр алласы безнең Посейдон, никахлашу алиһәсе Гера чыннан да, ә менә сугыш алласы Арес. Ә, Нинди илләрдә буласыгыз килә? Мин кайбер илләрне генә беләм, алай яхшы түгел. Э, Һәм минем э, Польшага барасым килә, чөнки анда төрле Бөек Ватан сугышында Бөек Бөек Ватан сугышы вакытында төзелгән концлагерьлар бар. Менә ничек икән. Син, димәк, тарихны яратасың, Азамат? Әйе. Яхшы. Ә, Салават, нинди илдә буласы килә? Минем Италиядә буласы килә, чөнки анда Колизей, ул Колизейда гладиаторлар сугышканнар, һәм миңа гладиаторлар бик ошый. Менә ничек икән, син чын батыр егет инде алайса. Әйе. Ә үзең э, гладиатор урында булсаң, э, сугышырга курыкмас идеңме? Юк. Арысланнар белән дә хәтта. Әйе. Ярар, әзәге әйдәгез фантазияләрне артта калдырабыз да үзебезнең уеныбызны дәвам итик. Ә, Бүген безнең бирем былайрак яңгырый. Бер баганада сезгә тарихи биналар урнашкан булачак, ә икенче баганада ә, илләр язылган булачак. Сезгә шушы илләрне һәм тарихи биналарны туры китерергә кирәк. Ягъни, кайсы тарихи бина кайсы илдә урнашкан әйтергә кирәк. Эйфель манарасы, Хеопс пирамидасы, Таҗ-Махал, Азатлык статуясы, Биг Бен, Колизей. Һәм инде илләрне укып үтәм. Италия, Бөек Британия, Франция, Америка Кушма Штатлары, Һиндстан, Мисыр. Салават, син беренче булып җавап бирәсең. Әйдәгез, беренче Эйфель манарасын атыйк. Ул кая урнашкан дип уйлыйсың? Эйфель манарасы Франциядә урнашкан. Ярар, Азамат. Мин шулай ук Эйфель манарасы Франциядә урнашкан дип уйлыйм. Ярый, ә дәвам итеп. Хеопс пирамидасы? Хеопс пирамидасы Хеопс пирамидасы Егип Мисырда урнашкан. Мисырда урнашкан дисең. Таҗ-Махал, синеңчә? Таҗ-Махал Һиндстанда урнашкан. Һиндстанда урнашкан дисең син. Ярар. Азатлык статуясы Азамат кая урнашкан? Америка Кушма Штатларында. Ярый. Ә Биг Бен безнең бик зур сәгать кая урнашкан? Британиядә. Дөрес, Бөек Британиядә. Һәм инде Колизей. Бу сорау бәлки Салаватка тиеш булгандыр инде. Колизей кайда урнашканы инде? Италиядә. Италиядә. Һәм сез үзегезнең җавапларыгызны дөрес дип саныйсыз инде. Бәлки, э, Таҗ-Махал башка илдә урнашкандыр, берәрегезнең төзәтәсе килмиме? Юк. Һәм бу чыннан да шулай, сезнең җавапларыгыз бик дөрес булды. Эйфель манарасы чыннан да Франциядә, Хеопс пирамидасы Мисырда урнашкан, Таҗ-Махал инде безнең гүзәл Һиндстанда, Азатлык статуясы Америка Кушма Штатларында икәнен барыбыз да белә. Биг Бен Лондонда, Бөек Британиядә урнашкан, ә Колизей Рим шәһәрендә, Италиядә урнашкан. Афәрин, егетләр, бик яхшы уйнадыгыз бу турны. Алга таба да шушындый ук рухта дәвам итәрсез дип ышанам. Дәвам итәбез. Сезгә беренче баганада э, күренекле шәхесләр язылган булачак, ә икенче баганада аларның э, һөнәрләре. Ләкин алар буталган. Сезгә, димәк, күренекле шәхеснең нинди һөнәргә туры килгәнен белергә кирәк, әйтеп бирергә кирәк булачак, яме? Һәр дөрес җавабыгыз өчен сезгә бер балл куела. Ә хәзер әйдәгез, мин сезгә тәкъдим итәм безнең күренекле шәхесләребезне. Фәрит Бикчәнтәев, Салих Сәйдәшев, Резеда Вәлиева, Бакый Урманчы, Зилә Сөнгатуллина, Туфан Миңнуллин. Менә безнең шәхесләребез. Ә хәзер һөнәрләргә тукталыйк. Рәссам, скульптор, болар икесе бергә, драматург, җырчы, композитор, шагыйрә, режиссер. Җавап вариантлары арасында инде сезгә әйтеп тора торган сүзләр бар. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Гадел беренче булып җавап бирәчәк. Ә, Гадел, ничек уйлыйсың, әйдә? Кемнән башлыйбыз? Әйдәгез, Бакый Урманчы. Бакый Урманчы, синеңчә, ул? Ул рәссам, скульптор. Аның берәр төрле иҗат иткән әсәрен беләсеңме? Юк, белмим. Ярар. Алга таба. Аннары Резеда Валиева, ул шагыйрә. Аның шигырьләрен беләсеңме? Искә төшә алмыйм. Бәлки ул шагыйрә түгелдер, композитордыр? Юк, шагыйрә. Шулай дип уйлыйсың. Ярар, дәвам итәбез. Аннары Зилә Сөнгатуллина, ул җырчы. Фәрит Бикчәнтәев режиссер. Кайдагы режиссер ул? Әйтә аласыңмы? Галиәсгар Камал театрының баш режиссеры. Ул актер түгелмени? Актер да, режиссер да, педагог. Педагог та хәтта. Ярар. Сәлих Сәйдәшев ул композитор. Ул Һәм Туфан Миңнуллин. Һәм Туфан Миңнуллин ул драматург. Драматург. Без синең җавапларын кабул иттек. Дөресме, юкмы? Кайсысы дөрес туры килде, кайсысында ялгыштың? Аларын без Зәринаның җавабыннан соң белербез. Мин Адель белән килешәм. Чыннан да, Фәрид Бикчәнтаев ул режиссер. Сәйдәшев ул композитор. Резеда Валиева кем? Резеда Валиева ул шагыйрә. Яхшы. Баки Урманчы ул скульптор һәм рәссам. Әйе. Кем әле анда? Зилә Сөнгатуллина. Зилә Сөнгатуллина ул безнең җырчы. Җырчы, әйе. Һәм мин Фәрит Туфан Миңнуллин. Туфан Миңнуллин ул безнең драматург. Драматург. Туфан Миңнуллинның берәр әсәрен әйтеп бирә аласызмы хәзер генә? Әлдермештә Әлдермәндәр. Әйе, бик танылган әсәр. Әлдермештән Әлмәндәр, Әниләр һәм бәбиләр, Авыл эте Акбай, шулай бит? Фәрит Бикчәнтәев инде ул безнең Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрындагы чынлап та баш режиссер. Мин сезне бутарга тырышкан идем, ләкин килеп чыкмады. Салих Сәйдәшев инде ул безнең танылган композиторыбыз, аның көйләрендә, әсәрләрендә тыңлап үстек һәм әле дә тыңлыйбыз, шулай бит? Лиза Валиева инде танылган шагыйрә, балалар шагыйрәсе. Бакый Урманчы инде ул безнең рәссам, скульптор. Зилә Сөнгатуллина җырчы, опера җырчысы. Туфан Миңнуллин танылган драматург, аны инде әйттек. Фәрит? Минем киләчәктә табиб буласым килә. Ни өчен? Кешеләрне дәвалыйсым, аларга яхшы эш эшлисем килә, чөнки бу бик э, яхшы эш, ул бөтен җирдә кирәк дип уйлыйм. Ун балл. Ун балл. Ун балл. Ун балл. Ун балл белән бәялим. Шулай ук ун балл. Ун балл. Ун балл. Ун балл белән. Шулай ук ун балл. Ун балл белән. Шулай ук ун балл. Әйдәгез хәзер бүгенге биремне тыңлыйк. Түбәндәге зурлыкларны кечкенәсеннән зурына таба урнаштырыгыз. Бүген безгә үлчәү берәмлекләре бирелгән. Бер центнер, 100 грамм, 3 тонна, 1000 миллиграмм, 45 килограмм. Иң кечкенәсеннән башлап зурысына ул башта 1000 миллиграмм, аннары 100 грамм, аннары 45 килограмм, аннары 100, ой, 10 центнер, аннары 3 тонна. 3 тонна иң авыры дип саныйсың инде син. Ярый, кабул иттем. Ә 3 тоннада ничә килограмм? 3000 килограмм. Монысы дөрес, әлбәттә. Ә менә гомуми җавабың синең дөресме, юкмы икәнен хәзер белербез. Алсуның җавабын тыңлыйбыз. Минемчә, иң кечкенәсе ул 1000 миллиграмм, аннарысын 100 грамм, 45 килограмм, 10 центнер һәм 3 тонна. 10 центнерда ничә килограмм? 10 центнерда 1000 килограмм. Бик дөрес, чынлап та, кызлар. Бик дөрес җавап бирдегез. Афәрин, унар балл һәркайсыгызга да. Тел белеменең кайсы бүлеге сөйләмдәге авазларны өйрәнә? Орфография, морфология, фонетика, лексикология, грамматика, синтаксис. Димәк, бу җавапларның кайсысы сөйләмдәге авазларны өйрәнә? Минемчә, фонетика. Фонетика авазларны өйрәнә. Әйе. Бәлки синтаксистыр. Юк, фонетика. Ни өчен? Чөнки синтаксис ул сүз тезмәләрен, сүз тезмәләрен өйрәнә, фонетика авазларны. Зилә ничек уйлый икән? Бәлки орфографиядер. Мин Эльвина белән килешәм. Синеңчә дә фонетика авазларны өйрәнә. Ә орфография булса, мәсәлән? Орфография ул сүзләрнең дөрес язылышы кагыйдәләрен өйрәнә. Чынлап та, фонетика ул сөйләмдәге авазларны өйрәнә. Сезнең дә минем шикелле күп баллар аласыгыз килә икән, сезгә шулай күп укырга кирәк. Телевизордан караганда бик кызык иде, монда килгәч тагын да кызыграк. Монда бик кызыклы сораулар иделәр. Кайберләре кыен булды, минемчә. Миңа өченче тур кыенрак булды. Менә бу минем кәефемне төшерде. Ә хәзер беләсеңме соң инде планетаның иң дымлы континентын? Әйе. Һәм ул? Төньяк Америка. Юк шул, Көньяк Америка. Ләкин бер сорауда гына дөрес әйтмәдем. Минем ул сорауга кәефем төшмәде. Бу тапшыруда мин, әлбәттә, белемнәремне санап карадым. Ә белемнәрне сынау ул һәрвакытта кеше өчен, шәхес өчен бик кызык әйбер. Ул үсәргә мотивация булып тора, этәргеч булып тора һәм, әлбәттә, мин бу тапшырудан да үземә берәр нинди этәргеч алып куйдым. Миңа бу тапшыру бик ошады, чөнки бу татар халкы өчен бик зур байлык, ул бик кызык. Хәзерге вакытта татар телендә шундый программалар бик әз, шуңа күрә минемчә ул бик кызык һәм үзеңнең белемнәреңне сынау ул һәрвакыт кызык дип уйлыйм.